Казан театрлары премьераға әзірләнә. Сезон ахырында ел сайын шулай яңа спектакльләр тәкъдим итәләр тамашачыларына. Менә сиңа мә. Әйе Шымбай, Камал театры киләсе шәршәмбе әрем исен сәхнәгә куярга җыена. Башкортстан режиссеры Айрат Абушахманов белән. Тинчурин театры труппасы үзе җитди, үзе фәлсәфи әсәр, дөнья драматургиясендәге танылган пьеса Вильям Шекспирның Гамлетын уйнады. Саф татарча, Нәкый Сәмбәт тәрҗемәсе буенча. Артистларны Шекспир нәрсәгә өйрәткәнен адымнар барып күрде. Мені меча ойынны туктатырга. Шекспирның Гамлетын куяргамы юкмы дип 10 ел башлаткан Тинчурин театры режиссеры Рәшит Заһидуллин. Ниһаять өлгереп җиттек ди. Артистларның тәҗрибәсе җитә. Шулай да Шекспирны кую режиссер өчен дә, артистлар өчен дә имтихан бирү белән бер булган. 4 ай буена репетиция, мастер-класслар, хәтта сөйләшергә дә яңадан өйрәнгәннәр. Чөнки спектакль шигъри формада, гадәти сөйләмнән шактый аерыла. Менә бу сорау. Кайсысы яхшырак? Явыз язмыш кулларына баш июме? Әллә кулга корал тотып, бу җафалар диңгезенә көрәш ачып, шик кую? Принц Гамлетны Артем Пискунов уйный, яшь актер. Театр училищесеннән соң 5 ел сәхнәдә. Гамлет образы аның өчен сынау кебек. Характерны ачып бирә алсаң профессионал, ача алмасаң юк. Роль бирелгәч тә Шекспирны кат-кат укып чыга. 50 тапкыр. Курайда уйнарга өйрәнә. Аның Гамлеты башкаларныкына охшамаган. Андый кешеләр бу дөньяда бар, без шуны әйтәбез дә килде. Безнең Гамлет ул тормышчан пьеса дип. Андый пьесаны чөнки менә кайбер безнең инде берничә программалар булды, менә олы кешеләр карап киткәннән соң 80 яшьлек, 70 яшьлек бабайлар әбиләр әйтте, менә ниһаять без Гамлетны аңладык диделәр. Гамлет белән Лаэртны уйнаучы актерларны фехтованиягә өйрәтәләр. Тольяттидан каскадер чакыртып, чүпчен саксония кылычлары белән сугыштыра ул артистларны. Коралны да заказ буенча махсус эшләтәләр. Безнең башта шпага күпкә җиңел, буларны күтәргәчтән безнең берничә көннәрне куллар калмады. Аннан соң дөрес эшләмисез дип, аның белән яңадан өйрәнеп, яңа элементлар кертеп, яңа дип инде гел яңадан булмады ул. Мотор айтырга тырышып, шулай берничә дәрес эчендә шушы сугышны ясап бергәнбез. Кылычны кулда шактый җиңел әйләндерә егетләр, үтереш мизгилләрдә чепшен кебек. Бу күренешләрне кую рухи яктан авыр ди артистлар. Моңарчы мондый катлаулы әсәр куйган булмагач. Гомумән һәрбер персонаж бу спектакльдә бик авыр, үзенчәлекле. Һәрбер рольне шулай диярем, һәрбер персонаж, һәрбер образ шундый авыр. Әлбәттә, барыбызга да бик авыр булды. Шуңа күрә без аны 4 ай чамасы эшләдек тә, менә инде хәзер тамашачы хозурына күрсәтергә мөмкинлек туды бит инде. Менә алар нәрсә дияр, бу рольләребез турында, спектакль турында гомумән. Спектакльнең тагын бер үзенчәлеге артистлар аны сәхнәдә түгел, фойеда уйный. Монда акустика шәп ди режиссер. Тамашачылар да шунда утыра. 100 урынга исәпләнгән зал. Декорация да юк диярлек, бары бер картина гына. Бу спектакльне без теләсә кайсы урында уйный алабыз, чөнки бу спектакльнең декорациялары юк. Кәгазьдәге пьесаны сәхнәгә яраклаштырып язучы да Рәшит Заһидуллин үзе. 98 битлек әсәрне 63-кә калдыра. Чөнки пьеса зур, бөтенләй белә куйсаң 9 сәгатькә сузылыр иде режиссер. Болай да спектакль 3 сәгать бара. Әсәрнең иң мөһим күренешләре, гаилә кыйммәтләре, шәхес өчен гаиләнең роле кебек темаларга уйланулар анда. Трагедия жанры кабул итү өчен катлаулы булса да, бер тында каралады театр тәнкыйтьчеләре. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗахмәдов, Казан театры компаниясе.